Түркия баш каласы Анкарада 13 сәгать. Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2026 елның 30 апрель пәнҗешәмбе көне атна кичен. Сез турыдан тур эфирда Түркия Авасы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң төрки дөнья шәхесләре язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр. Түркия пәнҗешәмбе көне Израильнең Газзага юнәлгән ярдәм флотилиясына канунсыз рәвештә катышуын пират гамәле дип атады һәм Түркия ватандашлары белән башка юлчыларга карата барлык кирәкле чаралар күрелүен белдерде. Тышкы эшләр министрлыгы үз белдерүендә Газзадагы җәберләнгән халык кичерүче гуманитар фәлакәткә игътибар җәлеп итәргә тырышучы Global Sumud флотилиясына һөҗүм итеп, Израиль гуманитар кыйммәтләргә һәм халыкара хокукка каршы чыкты дип белдерде. Белдерүдә Израильнең агрессиясе халыкара суларда йөзү иреген дә боза дип билгеләп үтелә һәм без халыкара җәмәгатьчелекне Израильнең бу канунсыз гамәленә каршы уртак позиция тотарга чакырабыз дип өстәлә. Шулай ук белдерүдә булай диелә: флотилиядәге ватандашларыбыз һәм башка юлчыларның хәле белән бәйле барлык кирәкле чаралар башка илләр белән берлектә күрелә. Газзага юл тотучы флотилия Израиль хәрби диңгез флотының пәнҗешәмбе иртәсендә ясаган баскын вакытында корабларның двигательләрен софтан чыгаруын һәм навигация системаларын җимерүен, шуның нәтиҗәсендә йөзләгән кешенең су уртасында калуын җиткерде. Global Sumud флотилиясының оештыру органы белдергәнчә, Израиль хәрби кораблары Газзага ярдәм итүчеләрне Грециянең Крит утравы янындагы халыкара суларда чолгап алган һәм 11 көймә белән элемтәне өзгән. 400дән артык кеше керүче флотилия Газзага гуманитар диңгез коридоры ачуны һәм камалышта калган төбәккә ярдәм китерүне максат итеп куйган иде. Газза 2007 елдан бирле Израиль камалышы астында. Түркиянең транспорт тармагында тотрыклылыкны алга этәрү өчен яңа адым ясады. Калдыкларсыз дөнья фонды белән хезмәттәшлек протоколына кул куйды. Чәршәмбе көннән Анкарада министрлыкта узган кул кую тантанасында чыгыш ясап, транспорт министры Абдулкадир Урал улы килешүнең транспорт проектларында калдыклар белән идарә итү стандартларын иң югары дәрәҗәгә күтәрәчәген җиткерде. Министр булай диде: "Без төзелеш һәм хезмәт күрсәтү барышларында кабат эшкәртелгән материаллар куллануны арттырачакбыз. Портларыбызда, аэропортларыбызда һәм станцияләребездә калдыкларсыз дөнья практикасын стандартлаштырачакбыз һәм юлчыларыбызга, хезмәткәрләребезгә һәм барлык кызыксынучыларга тотрыклы транспорт турында мәгълүмат таратачакбыз. Транспорт тармагы дөнья күләмендә парник газлары чыгаруның якынча 21% өчен җаваплы һәм өченче иң зур өлеш кертүче булуын билгеләп үтеп, Урал улы Төркиядә аның 17,6% өлеш белән икенче иң зур чыгаручы булуын әйтте. Иранның югары лидерының өлкән хәрби киңәшчесе Мөхсин Резаи пәнҗешәмбе көнне АКШның Иран портларына карата блокадасы уңышсыз булачак дип белдерде. Камау дәвам итсә, Тәһран бәрелеш юлын сайларга мөмкин дип кисәтте. Дәүләт телевидениесендәге чыгышында Резаи Иранның блокаданы җиңү өчен күп вариантлары булуын һәм аны үзү өчен бәрелешкә бару мөмкинлеген белдерде. Блокаданы көчәйтү тырышлыклары уңышсыз булачагын ассызыклады. Резаи шулай ук тагын бер сугыш булган очракта мөмкин булган сценарийларны да билгеләде. Бәрелешнең Исфаханга таба сузылган көньяк яр буе төбәкләренә юнәлтелергә мөмкинлеген илнең көнбатышында да кайбер активлык көтеләчәген әйтте. Ул мондый сценарийда Тәһранда шартлаулар һәм үтерүләр булуы мөмкин дип кисәтте. Түркия авазы долкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Көньяк Ливанның яу астындагы Дейр Серьян районында 19 апрельдә бер Израиль гаскәринең Гайса пәйгамбәр һәйкәлен җимерүенең яңгырашы дәвам иткәндә, Израильдә христианнарга каршы яңа нәфрәт җинаятьләре турында тагын бер тапкыр хәбәрләр таралды. Анадолу агентлыгы The Times of Israel газетына таянып хәбәр иткәнчә, 36 яшьлек бер ир-ат яу астындагы Көнчыгыш Кудустә бер монахинягә һөҗүм итте. Кудустәге француз Библия һәм археология мәктәбендә эшләүче монахиня
hüjum neçesinde boşundan yaralandı. Mektep müdürü Uzegi Akışta urnaşkan X şirketinin sosyal medya platformasındagi akkauntundan yasagan bildirүүндө hüjumni inkırыс rewişde gayıplewlerin bildirdi hem İsrail resmi zotların şunduk şaralar görürge şakırdı. Polisiya hüjumçini kulga alуун bildirdi. İsrailning Tышкы işler ministrligi yasalgan bildirүүдө Monahiniga korata hüjumning jiddi kabul etilүү hem vakyga bilen beyli başlangan tekşürүү neçesinde şüphelining kulga alınığı iske düşürüldü. Bu şirkanış hüjumni kırыс rewişde gayıplibиz sözleri kullanılgan bildirүүдө hüjumning birge tınışlıkta yaşaw hem din eregi kıymetlerine karşı kelүү aytıldı. Bildirүүдөн көрүнгенче жерге yotkırılıp fiziki hüjumga duşar bulgan Monahine hem Kudüs'teki Latin patriarhlığına tilekteşlik yollaması yasaldı. İsrail jirli matbuat haber etүүнче İsrail basıp alıngan Yardanның künbatış üzerindeki Jenin'de 126 яңа konunsuz turak punkt tüzүүnü rastladı. 12 kanal şerşembe günü bulay dip haber etdi. Köşürülgenden soň 20 yıl ötkeş Sanur jirliginde 126 daimi turak tüzүү planı rastlandı. Bu adım İsrail'nin 2005 yıldagı ayrılışуу planı kısalarında ilgirek köşürülgen tübekte konunsuz turak punkt işendiginin яңа gamelin көрсөтөт. Yardanның künbatış üzerindeginin dünyagındagı turak punktlarını təqdim etүүчү regional şura reisi Yossi Dagan Sanur'nun yaňadan tüzüleşegini aytdı. Dagan ul 126 daimi turak yurtunu öz işine alacak hem kileşekte İsrail'de bir şäherge öwürleşek dedi. Filistin resmi zotlary halkara jemaatçilikni Birleşken Milletler Uyuşması tarafından halkara hukuk boyunça konunsuz dip sanalgan Yardanның künbatış üzerindegindegi turak tüzülüşlerin tuktatуу üçün İsrail'ge basım yasarga bir neçe tapkır şakırdılar. CNN sişembe günü haber etүүнче AQSh жетекçiligi immigrant balalarını deportasiýalauny tezletirge planlaştıra. Haberde мәгълүмат жетекçilik vekillerinden hem balalarını yoklauçu advokatlardan alıngan dip aytile. Immigrant balalarının AQSh'ta kalıp kalmauын hal etүүчү mahkemeler köpke erterek datalarga belgilene. Bu advokatlarga balalarga yardam etүүnü katlaulandıra. Haberden көрүнгенче hatda 4 yaşlık balalar da koy vakit mahkemege kabat kelirge hem mahkeme işi turunda kıska vakit içinde koyşak yuridik vekilsiz мәгълүмат berirge mecbur etile. AQSh'ta urnaşkan Kids in Need of Defense içtimai uyuşma vekili Emily Norman aytүүнче, bu iş tınlaular yuridik sistemaga yaraklaşırga tırışuçu balalar için stresli bulurga mümkün. Norman köp balanın zor basım keçirүүн hem kaybirlerinin tınlaular aldından astına siyүүn bildirdi. Bu adım ata-analары tutkarlangandan soň yalgız kelgen eki devlet karamagına koytarılgan balik bulmagan balalarga immigrasiya kontrolün küçeytүү tırışlıklarının bir ülüşü bularak yasaldı. Advokatlar hem ekspertlar tizletilgen mahkeme barışı grafigi yoklausuz balalarının korkunç şartlarga geri koytarılığına getirirge mümkün dip kisetdi. Hisapka göre Texasta sıyını orunlarındagı yakınça 300 bala için mahkeme barışı kütmegende ешкina aldan haber etmişe alga köşürildi. Selametlik saklaw hem sosyal hizmetler ministrligi isiminden CNN'ga yasagan bildirүүндө vekil Andrew Nixon ministrlikning uzatuşysız kalgan balalar işlerin kanun negizinde mümkün kadar tez hem netijeli rewişde hal etүүge yöneltilgenini jetkirdi. Haberde şulay migrant balalarının ortaça 7 ay boyu tutkarlanulары, muның элеккеге tutkarlanуу vaqtından köpke artıp ketүүi belgilep ötüldi. 24 ştatta uzatuşysız kalgan migrant balalarını korau üçün учреждениялар hem programmalarını finanslauçu Selametlik saklaw hem sosyal hizmetler ministrligi koramagında mart ayında 2000'den artık migrant balası bar idi. Muhterem tınlaучылар, siz Türkiye Ovası Radyosu'nda soňgy haberler tınladığız. Türki dünya şahısları. Türki dünya şahısları tapşır tizimimizin bu bölümünde dolanның akıl iyesi abay temasına toxtalabız. Yazmanı Xalqara münasebetler bilgisi Cemil Dağaş İpek әзірледі.
Дөнья катгыйлана барган һәм халыклар яңа исәпләүләр арасында юнәлеш эзләгән чорда Абай Кунанбаев төркиләр кабат өйрәнергә тиешле бөек шәхесләрнең берсе. Ул гади шагыйрь генә түгел, ул милләтнең уянучы вөҗданы. Ул телне торгызган, халыкның газапларын сүзгә әйләндергән һәм дала йөрәгендә үз милләтенә әхлак, белем һәм бердәмлек өйрәткән акыл иясе. Абайны бары казакларның бөек шагыйре дип атау дөрес булмас иде. Ул шулай ук бөтен төрки дөньяның гомуми хәтеренә уелып калган Аның әсәрләренең төрле төрки телләргә тәрҗемә ителүе һәм төрки җөмһүриятләрдә аның тууның 150 еллыгының зур әһәмияткә ия булуы очраклы түгел. Бу кызыксыну Абайның бер төбәкнең генә түгел, бөтен төрки ватанның тавышы булуын күрсәтә. Аның юллары Казах даласын чагылдыра, ләкин бу даланың җилләре Анадолуга, Азәрбайҗанга, Кыргыз җирләренә һәм Төркмәнстан тигезлекләренә дә исә. Абайның асылы төрки, исламый һәм интеллектуаль. Ул мәдрәсә белеме алган, Әхмәт Ясәви тәгълиматлары йогынтысында булган, Нәваи, Физули, Низами, Сәгъди һәм Хафизләр белән таныш булган һәм яшьлегендә Шагатай телендә шигырьләр иҗат итү белән шөгыльләнгән. Кыскасы, аның интеллектуаль тамырлары төрки ислам цивилизациясенең төп чыганагы белән бәйләнгән. Ләкин Абай моның белән генә шикләнмәгән. Ул шулай ук рус һәм Ауропа әдәбиятын укып, үзенең дөньяга караш офыкларын киңәйткән. Аны бөек иткән нәрсә шул, ул үз тамырларыннан йөз чөйермәгән һәм тыштан килгән һәр нәрсәгә сукырларча бирешмәгән. Ул алганнарын үз милләтенең рухына сеңдерә, казах теленә яңа тавыш һәм яңа офык бирә. Абайның иң көчле сыйфатларының берсе аның бердәмлек идеясе. Ул үз халкының бүленүенә, төркемнәргә аерылуына һәм бер-берсенә каршы чыгуына бик борчыла. Аның сүзләренчә, җәмгыятьнең җимерелүе тыштан түгел, эчтән башлана. Әгәр низаг көчәя икән, дошман көчәя, татулык бозылса, милләт көчсезләнә. Шуңа күрә аның җәмгыятьне аңлавы хезмәттәшлеккә, килешүгә, мәхәббәткә һәм бердәмлеккә нигезләнгән. Абайның төрки ислам дөньясындагы урынын чын мәгънәсендә билгеләп торган нәрсә иманны акыл белән, зирәклекне тырыш хезмәт белән берләштерә белүе. Ул исламга чын күңелдән бирелгән фикер иясе. Ул бу дөньяда гаделлек урнаштыруга, фән һәм техникада алга китүгә һәм кешелеккә файда китерүгә өстенлек бирә. Аның фикеренчә, Аллаһка тугрылык кешелектән аерылу дигәнне аңлатмый. Бу башкаларның хокукларын хөрмәт итүне, милләткә хезмәт итүне һәм хезмәтне изгеләштерүне аңлата. Шуңа күрә Абай Ясәви мәктәбенең 19 гасырдагы көчле яңгырашы кебек. Ул ышанучы, ләкин караңгылыкны түгел, яктылыкны сайлый. Ул традицион, ләкин катгый түгел, үз тамырларына нигезләнгән, ләкин киң карашлы. Абай шулай ук социаль гаделлек өчен тавыш бирүче. Ул байлар һәм ярлылар арасындагы аерманы күргән, хатын-кызларга карата начар мөгамәләгә каршы чыккан, гаделсезлекләрне тәнкыйтьләгән һәм яшьләрне белемгә омтылырга өндәгән. Ул шагыйрь генә түгел, җәмгыятьне тәрбияләргә омтылучы намус. Аның кара сүзләрдә биргән киңәшләре, шигырьләре кебек үк җанлы. Ул кешеләргә кеше булыгыз дип әйткәндә чынлыкта шәхеснең түгел, милләтнең характерын булдырырга тырыша. Абайның яшьләргә әйткән сүзләре бүгенге көндә дә гаять актуаль булып кала. Ул тырыш хезмәткә, фәнгә, яхшы әдәпкә һәм файдалы булырга басым ясый. Бу яктан караганда Абай шагыйрь генә түгел, төрки яшьләр өчен әхлаки үсешнең әйдәп баручысы да. Чөнки ул белемсез көчнең суқыр, әхлаксыз белемнең хәтәр, бердәм булмаган дәртнең кыска гомерле икәнен белә. Белем белән ныгытылган милли аңгына саклана. Бүген Абайны уку әдәби шәхесне искә алу гына түгел, Абайны уку төрки дөньяның ничек яңадан күтәрелә алуын аңлау. Бу үз тамырларына нигезләнгән, үз ышануларына тугры, белемне кадерләгән, эчке каршылыклардан качкан, телен һәм мәдәниятын саклаган һәм кардәшләреннән йөз чөйермәгән төрки дөнья идеясе. Безгә нәкъ менә шул кирәк. Безгә шау-шулы шигырьләргә кадәр көчле шәхесләр, вакытлы энтузиазмнар урынына мәңгелек туганлык һәм буш сүзләрдән күбрәк уртак тырышлык кирәк. Абай Кунанбаевның тавышы даладан яңгырады, ләкин ул бүген дә барыбызга да килеп җитә. Бу тавыш безгә булай ди: төрки милләт үзен онытса, көчсезләнәчәк, үзенә кайтса һәм дөньяны аңласа, көчәячәк. Берлеген сакласа, чәчәк атачак, таркалса, тузачак. Иман белән корылган, әхлак белән берләшкән, милли аңлы һәм туганлык белән ныгытылган төрки дөнья.
Абай күрсәткән юл шушы. Мөхтәрәм тыңлаучылар, игътибарыгызга халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Дага Шипәкнең Казак шагыйре һәм фикер иясе Абай турындагы язмасын тәкъдим иттек. Төрки дөнья шәхесләре. Мактарам тыңлаучылар, Төркия авазы радиосының татар төрендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлык кыска тулкынның 17615 кГц эшлегеннән Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышны белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinna тыңна кушымтасыннан Voice of Turkey Вот East радио каналыннан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшырыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8нче артыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет сәхифәсе аша Вот Вес радио каналыннан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.